Karmın turiklerin basar ettilerine, dünya kulları girmesin kızların kuzilerine. Basar sarmışlarını, basar dillerine, yunzarlıların yatılı karmıştır öğüne. Basar sarmışlarını, basar dillerine, yunzarlıların yatılı karmıştır öğüne. Bakın kızışlar arasında Totar Radyosu'nun maksus bülegi laureatı Haniye Farkı. Haniye pa hayırlı iş isenler misiniz? Hayırlı kişiler Allah'a şükür isenbiz әлі isenbiz. Неше керек мына быйылгы Тотар жыры, неше керек быйылгы пирамида залы, халык неше керек, тамашачы неше? Беренчедән искитмәле һәр вакыттагыча елдан-ел үзенең дәрәҗәсен күтәрә бара безнең татар җырыбыз. Әмма минем өчен бу иң истәлекле татар җырының елы булачак, чөнки мин иң беренче елны бүләк ителгән алтын барысын быел миңа кире әйләнеп кайтты. Нәкъ шушы нөксәсе Дуслар, шунысы син тагатыр монда бу якка чыгып. Мин сөйли торыйм. Кадерле милләттәшләребез, хөрмәтле җырның сөюче дусларыбыз, чыннан да бурчынма кошама. Менә иң беренче 17 ел вакыт сизелмичә узып та китте. Шушы алтын барысын мин Кайсы районында урлаганнарын әйтмим, бәлки әле йөзләренә кызыллык уят килеп 18-нче барыс булып әйләнеп тә кайтыр. Ну, Камил Мәүлитович үз сүзендә тора торган җегет икән, рәхмәт. Һәм киләчәк буыннарга мин шуны әйтеп калдырасым килә. Җырлагыз, татарча җырлагыз, моңлы җырлагыз, дәртле җырлагыз. Рабин шулай булсын. Мәгънәле җырлагыз дип әйтәсем килә. Көтке без сезнең тагын бер. Рәхмәт бик зур.